Чираттагы кытлау хатыбыз Кабат зур чиркли авылына юллана. Үзенең матур туган көнен бүген әлеге авылда яшәүче милләттәшебез Махмутов Өмәр Сәид улы каршылый. Аны гүзәл гомер бәйрәме белән яраткан хатыны Гүзәл, улы Усман, әнисе Рәйсә Равиловна, әтисе Сәид Киямович, кайнатасы Ринат Фатихович, кайнанасы Фирүзә Аиповна, сеңлесе Мәрьям, тормыш иптәше Рамил, племянниклары Илнур һәм Камил ихластан кытлыйлар. Яраткан тормыш иптәшем, кадерле әтикаем, Кабат октябрь айы җитеп, синең туган көнеңне каршы алабыз. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа ниләр телиек икәнсең? Әлбәттә, иң мөһиме саулык, исәнлек. Янәшә бездә гел булып торуыңны телибез. Сиңа кылган изгелекләрең өчен, гел безне яратып, барлык авырлыклардан саклап яшәгәнең өчен рәхмәт әйтәбез. Менә синең туган көнең җитте. Бигрәк матур, гүзәл бәйрәмең. Теләкләрнең сиңа җиткерәбез иң гүзәл һәм иң зур бәйрәмен. Бәхетле бул, безне шулай һәрчак яратып һәм саклап яшәше. Хәзергедәй яшен сыман үткен, имәндәй нык булып яшнәше. Кадерле улыбыз, киявебез һәм абыем, яшьлек чакта туган көннәрне зур бәйрәм итеп каршылыйсың. Бары ылыгайгач кына, алар сиңа еллар истәп гомер узганын сизә башлыйсың. Шөкер, син үз яшеңдә инде гаиләле, балалы, ул буларак та, кияү буларак та син бик тәртипле, акыллы, хөрмәтле белүче, мехрибанлы кеше. Гүзәлебез белән бары бәхеткә төренеп, Усманыбызны матур итеп тәрбияләп үстерегез. Тормышыгыз бүгенгегә сыкланырлык, барына бәрәкәт кылып, риза булып яшәгез. Без сине бик нык яратабыз. Кадерледән дә кадерле, улыбыз бәйрәм итә, матур туган көннәренә ел сайын килеп җитә. Күптән инде ылыгайып, үзе әти булса да, яратып һәм яратылып, матур гаилә корса да, безнең өчен һаман да ул балабыз булып кала. Ата-ана йөрәге ул изге теләкләр сала. Киявебез алтын безнең, күзләр генә тимәсен. Гаиләгезнең яннарына кайгы хәсрәт килмәсен. Кытлы булсын туган көнең, матур узсын гомерең. Һәр вакытта тик шатлыктан ашкынсынла күңелең. Кадерле Өмәр Сәидович, хатыныгыз сезне бик нык Хәния Фәрхи иҗатын яратучы кеше дип атаган. Шунлыктан музыкаль сәлам буларак, аның башкаруындагы җыр да хәзер сезнең хөрмәткә яңгырар. Туган көнегез кытлы булсын. Безнең белән бергә матур җыр тыңларга чакырабыз. Очраштык та уйнап кына, гашыйк булдым чынлап сиңа. Көтәм хәзер күрешүне, минутлар санап кына. Бәхетем син минем, җаным тәнем һәм дулкынланам, утта янам, яратам, ни хәл итим. Бәхетем син минем, җаным тәнем һәм өметем. Дулкынланам, утта янам, яратам, ни хәл итим. Уйлыйм сине иртә кичен, шатланам, җылыйм, көләм. Бәхетле буласым килә, тик синең
синең белән бәхетем, син минем җаным, тәнем һәм рәхәтем. Дулкынланам, утта янам, яратам, ни хәл итим. Тормыш юллары катлаулы, уйсулы, сикәлтәле. Син дә мине яратам, яратам дип әйтәле. Бәхетем, син минем җаным, тәнем һәм өметем. Дулкынланам, утта янам, яратам, ни хәл итим. Бәхетем, син минем җаным, тәнем һәм рәхәтем. Дулкынланам, утта янам, яратам, ни хәл итим. Дулкынланам, утта янам, яратам, ни хәл итим. Яратам, ни хәл итим. Яратам, яратам.